ата ұлны, ана қызны айырмасы ақыр заманда. Шул шырда яшәгәне безне аңламыйбыз һаманда. Аңламыйбыз һаманда. Нәфисләнә ир-затлары бу яна тага алга. Кайберләре йөри диләр хәтта гинекологка. Хәтта гинекологка. Шидилләрдән күреп кызлар иреннәрен кабарта. Ирләр андый матур авызларга җибәрергә ярата. Кызлар шуңа кабарта. Бәлки акыл кереп кызлар башка ирнен кабартыр. Вәт шул чакта безнең Рәсәйдә дә һичшиксез халык артыр. Һичшиксез халык артыр. Кабартулар игътибарын җәлеп итә күпләрнең. Кайберәүләр зур акчалар түләп кабартырлар күтләрен. Кабартырлар күтләрен. Америка, Европага арыкта гыйбрәт алыйк. Алар шунда ЛГБТ-шып бетсен, без кеше булып калыйк. Без кеше